أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه وتابعيهم أجمعين. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hem anın sahabeleri isen imingine Mekke şehrinden Yesrib şehrine barıp tüplengeç. Müşrikler inde konuları birinci tanışıp kala almay. Hem alar o'zlarining yonovlari bilan endi xat jibaralar Abdullah ibn Ubayga ham andag'i bo'lgan mushriklarga. Abdullah ibn Ubay ibn Salul ol mushrik bo'la bu vaqtda ham ol ilikdan payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam kelgancha ansarlarning boshlig'i bo'ladi deb aytdik. Ham endi mana shunga yonab mushriklar yozalar. Siz deb bizdan ketgan kishilarni o'zingizning qanot ostiga olgansiz, biz sizni borib sizga qarshi so'g'ishashaqmiz. Sizning xotinlaringizni qul etashakmiz deb endi shunday yonovlar bilan jibarilar. Ham endi Abdullah ibn Ubay ol o'zi de payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamni ko'ra olmaydi, chunki aytiladi endi ol o'li turgan bo'lar. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga g'ayblidir deb, onun podsho bo'lmay qoluvina ham endi ol mushriklar bilan ilm tagashiga Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga qarshi so'g'ishmoqchi bo'lar. Ham endi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam anga endi hikmat bilan anglata. Hem şunun bilen bir eten Abdullah ibn Ubay ko'ra qirindagi kishilarda onun ishonchli tug'il ekanligini ham endi payg'ambarga qarshi so'g'ishmasqa bo'la, lekin onun mana shu yashirin tusda o'zining endi ishlarini olib bora turgan bo'la. Ham endi shunlab da ol mushriklar bilan ilmtada bo'lgan deb aytalar. Ondan so'ng endi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga o'zina ham endi boshqa sahobalarga da yonab yozuv jibaralar, xabar jibaralar. Sizning de Yasribga qo'shig'ingiz sizga suyundirmasin deb biz sizni kelib o'zingizning uylaringizda o'tirashakmiz deb bo'lsa endi musulmonlarga shunday xabar jibarilar. Ham bu so'zlargina bo'lmay, chunki hali Makka yerida, izgi haram bo'lgan yerda mushriklar mana shu nilarni, muhojirlarni, qo'shinib ketuvchilarni taladilar, o'zlarining mollarini o'zlashtirdilar. Ham endi olg'ana tug'il payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni o'tirga azir edilar, ham o'tirga deb borib da bastılar. Shuning uchun mana shu alardan kelgan so'z ol bo'sh so'z tug'il edi, ol shunlab da zo'r bir kisatu edi. Ham endi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam qo'y bir tunni uyoq o'tkara turgan bo'lar. Ham bir vaqt Aysha onamiz ayta, ham payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam bir kunni aytdi de, de mening sahobalar orasidan birasi kelib tunla saqlasa edi degan. Hem şundan so'ng qurol shaltiragan tovush eshitdilar. Kim bu deb so'raylar? Hem javob etib indetigi irat ayta, Sa'd ibn Abi Waqqas de. Hem endi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam Sa'd ibn Abi Waqqas uchun onun turmushi ham oxirati uchun endi duolar qila. Hem Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallohu anhu birinchi bo'lib shu Rasululloh sallallohu alayhi vasallam saqlay boshladi. So'ngidan endi boshqa sahobalar da tortilar o'sha izgishga. Hem Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni almash dilmash saqlay turgan bo'lalar. Hatta Mayda surasidan oyat ingancha Alloh taolo ayta, "Vallohu ya'simuka minan nas" de. Seni Alloh taolo kishilardan saqlar de. Ham endi Alloh taolo ayta, durustlikda Alloh taolo kafir bo'lganlarni to'g'ri yo'lga ko'ndirmas de. Shu oyatlar ingash Mayda surasining 67-oyati deb bilamiz bu oyatni. Ham bu sura bu oyat ingash payg'ambar sallallohu alayhi vasallam kishilarga chiqdi, ham aytdi, "Taralag'iz de, meni Alloh taolo o'zi saqlov ostida oldi" de. Ham Ubay ibn Ka'bdan deb shunday rivoyat keltiradilar. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ham uning sahobalari Madinaga ko'chgach, butun kishilar ularga qarshi chiqdilar de. Shu sababli musulmonlar de qurol bilan yo'qlarga yotalar edi, ham qurol bilan uyanalar edi de. Shunlab da olmana shu biz endi tarixdan qaraymiz, qo'shinganlar, yashay boshlaganlar, yangi yaxshi turmush boshlangan deb o'ylaymiz, lekin endi aslida aylanib qaytsak, ularning birda tinish bo'lmagan. Shunlab da ular elidan eli shu hujumni kutib turadigan bo'lganlar. Shunday deb yashab yotganda Alloh taolo oyat indira, ol oyatda Alloh taolo ayta, ham zulm qilingan kishilarga ruxsat etila so'g'ishirga de. Durustlikda Alloh taolo ularga yordam etirga albatta qodirdir de. Ham endi mana shu oyatlar bilan Alloh taolo ruxsat etgan musulmonlarga
шушы Мәккә мөшрикләренә каршы корал белән чыгырга. Чөнки шушы Мәккә мөшрикләре мөселманнарны йортларыннан куып чыгардылар, аларның йортларын инде үзләренә үзләштереп, аларның малларын үзләренә үзләштереп, сәүдә итә башладылар мөселманнарның маллары белән. Һәм Аллаһ Тәгалә шул сәбәпле инде әйтә, алар зулым кылынган өчен аларга рөхсәт ителә сугышырга ди. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям күрә, әле шушы мизгелдә мөшрикләргә каршы турыдан туры чыгу мөмкин булмый. Шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям инде ике план уйлап таба дип әйтик. Беренчесе, караван юллары йөри торган җирләрдәге кабиләләр белән Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям килешүләр төзи, бер-беренә һөҗүм итмәү турында. Икенчесе, караван юлларын күзәтү астына ала. Һәм Бәдер сугышына кадәр 8 шушындай хәрби йөреш булган дип әйтәләр. 8-нчесе Габдулла ибн Джахш радиллаһу анһуны Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям бер төркем сахабалары белән җибәрә һәм әйтә, 2 көн үткәч ди минем хатымны укырсың ди. Тегеләр инде баралар һәм 2 көн үткәч Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллямның хатын укыйлар. Анда язылган була. Шушы хатны алгач ди, сез барыгыз ди Нахла дигән җиргә ди, ул ди Мәккә белән Таиф шәһәре арасында, шунда күн йөзем төялгән караванны күзәтегез ди һәм безгә хәбәрләрне бирегез ди. Абдулла ибн Джахш әл-Асади радиллаһу анһу берничә сахаба белән китеп бара. Шушы җирлектә алар Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям сыйфатлаган караванны күзәтә башлыйлар. Һәм бу инде була Рәҗәб айында, Рәҗәб айы ул 4 изге айның берсе. Ул вакытта элек-электән үк кан куюлар туктатыла торган була, сугышлар туктатыла торган була. Абдулла ибн Джахш радиллаһу анһу иптәшләре белән фикерләшә. Әгәр дә ди без бу инде Рәҗәб айының соңгы көне булган дип әйтәләр. Әгәр дә без бүген аларга һөҗүм итмәсәк, булар ди харам җирлегенә кирип яшеренеп калачаклар бит ди. Харам җирлегендә беркемгә дә корал күтәрергә ярамый. Шул сәбәпле инде алар шушы караванга һөҗүм итәләр, аларның малларын алып китәләр. Һәм бу була әйтеп китүче Рәҗәб айында, изге айда. Һәм мөшрикләр шушы хәлдән соң инде шау-шу куптаралар. Булар ди үзләре изгелеккә чакыралар, үзләре изге айда кешеләргә һөҗүм итәләр ди. Чынлап та аятлар иңә Аллаһ Тәгалә әйтә, синнән сорыйлар харам айлары турында, ул айларда сугышу турында ди. Әйт, ул айларда сугышу чынлап та бүйек зур гөнаһтыр ди. Әмма кешеләрне Аллаһ диненнән читкә этәрү, аларга ниндидер фитнәләр ясау ул шуннан да куркынычрактыр ди. Дөрестлектә ди, фитнә ди, Аллаһ Тәгалә әйтә, үтерүдән куркынычрак һәм зурырактыр ди гөнаһ буенча. Ягъни мөшрикләрнең ниндидер бер Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллямга каршы чыккан сүзләре инде аларга җавап килде. Чынлап та беренче сугышны мөшрикләр башлаган Аллаһ Тәгалә әйтә. Ул мөшрикләр мөселманнарны Аллаһ Тәгаләнең йортыннан, Кәгъбатулладан куып чыгардылар. Ул мөшрикләр мөселманнарга һөҗүм иттеләр. Ул мөшрикләр бөтен зулымны үзләре башладылар. Һәм инде аларга менә шундый җавап килде. Аннан соң 624 елда, Шәгъбан айында кыйбла үзгәрү вакыйгасы була. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям намаз укып торганда, Аллаһ Раббыбыз инде кыйбланы үзгәртә Бәйтул Мақдистан, бу инде Иерусалимнан Мәккә Мукаррама ягына. Һәм инде бу зур вакыйга була, әйтеп китүчә, бу 624 елның Шәгъбан айында була. Һәм инде монда да үзенә күрә бер инде ниләр килеп чыга, ничек әйтергә инде аны. Ихтилаф дип әйтикме инде. Кешеләр нашы диндә булмаганнар мөселманнарны котырта башлыйлар. Сезнең электән укыган намазларыгыз дөрес булмады дип, һәм Аллаһ Тәгалә җавап иңдерә. Аллаһ Тәгалә сезнең иманнарыгызны, ягъни намазларыгызны заяга чыгармады, заяга үткәрмәде дип Аллаһ Тәгалә әйтә. Электән, ягъни Иерусалимга карап укыган, Бәйтул Мақдиска карап укылган намазлар, алар да дөрес, һәм инде мондан соң инде Мәккәгә таба карап укыганнары да дөрес икәнлеген Аллаһ Тәгалә әйтте. Аллаһ Раббыбыз шулай итеп бер генә дә изгелекне юкка чыгармый. Әгәр дә адәм баласы ихластан Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылса, һәм инде ул Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям өйрәтеп калдырган юлдан барса. Аллаһ Раббыбыз һәр барчаларыбызга да ихласлык насыйп итсен, туры юлдан баруларыбызны насыйп әйләсә иде.